Шәшәр идем бу җиһанга ут белән ялкынны мин. Уятыр идем изелгән, йоклаган халкымны мин. Аның күп кенә шигырьләре әнә шундый рухта язылган. Әдәби хәзинә тапшыруының герое, шагыйрь, язучы, җәмәгать эшлеклесе Кауи Нәҗми. Кауи Нәҗми 1901 елның 15 декабрендә элеккеге Сембер губернасының Кормыш өязе Петрякс волосте Красный остров авылында ярлы крестьян гаиләсендә туа. Кауига 2 яшь чагында аның әтисе гаиләсе белән читкә чыгып китә. 1910 елда алар Актүбә шәһәрендә төпләнеп калалар. Кауи Нәҗми шунда 6 класслы рус-татар мәктәбендә укый. Мәктәп елларында бик тырышып рус әдәбиятын өйрәнә, Тукай әсәрләрен яратып укый. Шулар тәэсирендә үзе дә каләм тибрәтә башлый. 1912 елда Көз исемле беренче шигырен яза. 1917 елда Кауи Нәҗми туган авылына кайта. Бөек Октябрь революциясен шунда каршы ала. Озак та үтми Казанга юл тота. 1919 елның башында Сембер шәһәрендәге педагогия курсларына укырга керә. Гражданнар сугышы тәмамлангач, Киев шәһәрендә хәрби хуҗалык курсларында, соңыннан Мәскәүдәге югары хәрби педагогия институтында укый. 1922 елда укуын тәмамлап Казанга кайта һәм татар-башкорт хәрби мәктәбенә политик фәннәр буенча укытучы итеп билгеләнә. 1927 елдан башлап шул мәктәпнең комиссары булып эшли. 1932 елдан Кауи Нәҗми Татарстан Совет Язучылары союзын оештыру комитетына күчерелә һәм Атака Совет әдәбияты журналларының җаваплы редакторы булып эшли. 1934 елда аны СССР Язучылар союзы идарәсенең әгъзасы итеп сайлыйлар. Иҗтимагый эшчәнлеге һәм татар совет әдәбиятын үстерүдәге хезмәтләре өчен Совет хөкүмәте аны Хезмәт Кызыл байрагы ордены, хезмәттәге батырлык өчен, 1941-45 еллардагы Бөек Ватан сугышында батыр хезмәт өчен һәм дәүләт премиясе белән бүләкли. 1957 елның 24 мартында Казанда вафат була. Кауи Нәҗминең беренче шигырьләре 1918-20 елларда Эшче, Эш, Таң, Кызыл армия газеталарында басылып чыга. Аларда социалистик революциянең искене тармар итүе, эшчеләр сыйныфының көрәшкә күтәрелүе җырлана. Беренче шигырьләрендә үк ул азатлык һәм тынычлык өчен революциягә килүен әйтә. Гражданнар сугышы елларында язылган шигырьләрендә көрәш мотивы беренче урында тора. Совет иле туган йортыбыз, шундый иркен синдә сулава, тауларыңнан бәхет җырыдай шаулап ага чишмә сулары. Матур синең җәйге таңнарың, рәхәт синең язгы җилләрең, шундый иркен синең урманнарың, шундый ямьле синең җирләрең. Һәр халкыңны тигез яктыртып, байрагыңда балкый азатлык. Синдә таптык аяз көн кебек матур тормыш, бәхет һәм шатлык. Совет иле туган йортыбыз, кояш сиңа мәңге нур шәшәр. Бөек эше Дахи Ленинның, шуның кебек мәңге ул яшәр. Кауи Нәҗминең тормыш һәм иҗат юлы татар совет әдәбиятын үстерү өчен көрәш белән бәйләнгән. Газет-журналларда күп санлы шигырь, мәкалә, хикәяләрен бастырып чыгару белән бергә ул төрле җәмәгать эшләрендә дә актив катнаша. Октябрь революциясе һәм гражданнар сугышы чорында әдәбиятка килгән яшь татар язучыларын оештыручыларның берсе булып күтәрелә. Безнең әдәбият үзен тудырган сыйныф кебек елдан-ел үсә, елдан-ел югарырак баскычларга күтәрелә. Һәм елдан-ел эшче крестьян массасы эченнән яңа әдәби көчләрне үстереп, киләчәк буыннарга онытылмаслык тормышыбызны күрсәтүче әсәрләр тудыра дип язып калдырган Кауи Нәҗми. Бөек Ватан сугышы елларында Кауи Нәҗми яңадан поэзия өлкәсендә актив эшли башлый. Республика һәм фронт газеталарында, төрле җыентыкларда аның күп кенә шигырьләре басыла.
Ул совет кешеләренең бөек патриотизмына һәм халкыбызның Ленинчыл дуслыгына дан җырлый. Завод мыржаларын алсулатып, аткан шакта сызылып алсу таң. Көндәгечә тыныч хезмәт белән шаулаганда безнең киң ватан, көндәгечә колхоз кырларында башланганда шундый кызу эш. Кытырган эт, Гитлер, безгә каршы сугыш ачты. Ләкин бу сугыш үз башына булыр шул этнең. Шәһәрне чылгаган матур кызыл төс. Халык бәйрәм итә, дошманны җиңеп, кояштан назлы нечкә нурлар иңеп, кызыл гөлгә гүмелде ас белән эс. Шәһәр өстендә шатлык ине яңгырый. Бүгеннән бетте палачлар, канавызлар, киләчәктә бетәр ялангач ачлар. Ни кадәр шатлык, азатлык уянды. Шигърият, проза, публицистика, балалар әдәбияты. Кайсы гына өлкәне алма, Кавый Нәҗми һәр кайсында үзеннән соң килгән буынга зур байлык мирас калдырган. Ялкынлы каләмиясенең Шынығу, кырлар буенча, Кайтты, Шыбага кебек хикәяләре, публицистик мәкаләләре аша бүгенге көн укучылары, яшьләр татар совет әдәбиятын тирәнтен өйрәнә. Матур әдәбият аша тарихыбызга да күз сала. Үткән елларның эзләрен капшап, нәрсәнедер табасы килә. Менә фронтлар. Полк артыннан полк, һәр берсендә иске тормышның җанын алырга баручы егетләр. Барысының да исемнәре бер төсле. Кызылармеец. Ул үткән елларның Кызылармеецы җилкәсенә бердан кытыккан, билендәге коешка бомбалар кыстырган, күкрәк аркылы пулемет лентасын кыйклаткан бер егет иде. Шәп егет иде. Ул авыр ботинкалар белән Урал тауларына үрмәләде. Ул обмоткасын туздыра-туздыра Варшауга табан чапты. Ул диңгез күршесендәге төннәрнең томанын йыртып, Сиваш сазлыгы аша Кырымга үкчә тидерде. Ул әле кырлар буенча лаш-лыш, ай-два тавышлары уртасыннан каяндыр еракка тау артларына бара төсле. Менә төннәр, көзге төннәр. Төннәр кызыл шәүлә сибәләр. Буш калган заводларның түбәләрендә каргалар каргылды. Бу йокысыз төннәрдә завод уллары фронтына агылдылар. Сөңгү очларына прожектор яктысы эленгән отрядларның йөрәге дөп-дөп итә. Тиздән сугыш башланыр. Таң алдындагы һөҗүм ура белән төпләнәләр. Иртәнге туман эчендә шәһәргә кергән кызыллар җиңү маршына ялгап иптәшләрен күмәләр. Тагын атышалар. Тагын кырлар буенча лаш-лыш, ай-два. Мин үземнең бар әсәрләремне дә большевистик планнарны тормышка ашыру өчен көрәшүче хезмәт ияләренең халыкара бердәмлеге идеяләре белән сугарырга омтылдым. Шуңа күрә геройлар сайлаганда татарлар белән генә шикләнмәдем. Минем хикәяләрдә татар эшчеләре һәм крестьяннары белән кулга-кул тотынышып баручы латыш, рус, украин хезмәт ияләре вәкилләрен күрергә мөмкин дип яза әдип. Без бүген бирдә эшчеләр азатлыгы өчен көрәш байрак астына җыелдык. Эшчеләрнең, крестьяннарның азатлыгы өчен түгелгән каннар да шулай безнең байракка ялкынлы шәүлә төшерәләр. Безнең байрак бистә урамнарына, шәһәр мәйданнарына керер. Хәбәхәт провокаторларга, кара грухчыларга biz Rus һәм татар эшчеләренең җиңелмәс бердәмлеген күрсәтербез. Татар эшчеләре бик рус халкыбызның дустыбыз. Ә байлар, алпауытлар, фабрикантлар һәм патша самодержавиесе безнең барыбыз өчен дә уртак дошманыбыз. Шулай да Кавый Нәҗмине әдәбият мәйданында таныткан төп әсәре Язгы җилләр романы. 1948 елда басылып чыккан әлеге роман белән язучы тарихи вакыйгаларны сурәтләүдә ачык реалистик юнәлеш алып эшләвен күрсәтә. Әсәрдә татар пролетариатының политик аңлы сыйныф булып формалашуы һәм шулар нигезендә тагын да ныгучы халыклар дуслыгы чагылдырыла. Бу роман татар совет әдәбиятының үсешендә дә зур әһәмияткә ия булган әсәр. Ничек ул эшкә хатын-кызның башы җитмәк кирәк? Американка кебек китап басу машинасында эшләргә өйрәнү ирләргә дә бик авыр.
Siz bu sözünüz bilen revolüsyoner түгел. Siz mollalar mazinler sözünü söyleyesiz. Хатын кызларның сәләтен буып торучы кыллык бавын үзәргә вакыт җитте. Хатын кыз азатлыкка чыгып белем алса, барын да булдырачак. Һәр эшкә сәләтле ул. Мин американ көрәшләре бик изрәндем. Шул ук вакытта татарча листовкаларның корректозын карауда миңа йөкләнде. Кыз кешенең теләсә нинди һөнәрне башкара алуын тизрәк күрсәтәсем килде минем. Яшьрен типографиядә эш күбәя барды. Еш кына төннәрен йокламыйча калырга туры килә иде. Революционерлар хәрәкәт иткәндә патша шымчылары да йоклап калырга теләмәде. Роман безнең ил тарихындагы әһәмиятле бер чорны, Бөек Октябрь социалистик революциясын хәзерләү чорын яктырта. Анда сурәтләнгән вакыйгаларның төп өлеше Беренче Рус революциясе белән Октябрь революциясе арасында Казан пролетариаты алып барган революцион көрәш тарихына карый. Әсәрдә үзәк линия итеп өч революция чорындагы сыйнфый көрәш алынган. Siz kim? Min Alexey Xalavin. Siz Alexey Xalavin? Әйе. Мен сезгә Хәсәннән сәлам тапшыру өчен килдем. Исәнмесез? Исәнмесез. Хәсән сезнең турыда төрмәдән бик еш яза иде. Качтыгызмы? Коткардылармы? Ансы турында соң кәй. Үзегездә нинди хәлләр бар? Типография эшлиме? Җитәрлек күләмдә листовкалар чыгара аласызмы? Полиция бик борчымый бу. Тыныч калдырган атналары юк. Әле бүген дә абый белән соңгы прокламацияларны кая күпме торады турында киңәшеп утыра идек. Ишек шакалдылар. Коридорга чыгу белән сиздем. Полиция. Ишекне баскыч белән терәдем дә, кирип абыйга яшәргә куштым. Яр-ярым ишәк иде. Абый прокламацияларны бишкә төргәгә белән ыргытып өлгергән. Алайда бер листовка кесәсендә калган булган. Иртәгә икебезне дә полиция участогына чакыралар. Димәк, давыллы яңгыр килә. Килсен. Хәсән, синең белән күрешмәүгә ни гомер инде. Ничә ел инде менә сүнә язып та, тагын ниндидер шифалы җил исүдән кабынып киткәләүче өмет белән яшим. Өмет кенә дә түгел ул. Аңардан көчлерәк. Һәм бер генә минутка да онытып булмый торган тойгы ул. Шул кадәр газапларга чыдап, ачы сынауларга түзеп, бик әмәлләр өчен көрәшеп, дөньяда яшәүнең дә мәгънәсе шул изге тойгы түгелме соң? Хәерле иртә, Нәсимә. Ишетәсезме? Казан ничек шаулый? Зур революциянең башы бу. Әйдә киттек халык арасына, әйдә. Әйдә. Шәһәр төбенә тыгылып кинәлгән колонналар, фабрикадан кушылган солдаткалар төркеме белән аралашып, ри урамнарга җәелделәр. Мәңге кузгалмаслык кара таш кебек торучы городовойлар кыймасына чөянеп кадалган сафлар арасында хатын-кыз тавышлары куйды. Арттагы сафлар бөтен шәһәрне көрәп кайрырга теләгән сыман кеше базым белән шундый нык этәреп җибәрделәр. Мин үземне ничек итеп алга, ышлы кадак кебек штиклар каршысына барып чыгуымны сизмәй калдым. Иптәшләр, bundan bir генә сәгатьлек Рифком Петроградтан телеграмма алды. Вакытлы хөкүмәт дәреп төшерелгән. Башкана власть, эшче һәм солдат депутатлары советы кулына төшкән. Алга, иптәшләр! Безгә икмәк кирәк! Совет власте өчен алга! Алой, империализм сугышы! Яшәсен эшчеләр белән бергә баручы крестьяннар! Sen сугыш! Алга, иптәшләр! Алга, иптәшләр! Кайчан гына әле бистәшләрен забастовкага чакыру,
Беренче маевкага җыю авазы булып ишетелгән бу сүзләр хәзер инде революцияның, туган илнең язмышын хәл итү өчен корал күтәрү заманы чынлап та җиткәнлекне аңлаталар иде. 7 ноябрьгә каршы төндә юнкерлар кулындагы броневиклардан Арча кырына, 2 дивизион казармаларына ут ачылгач, бөтен гарнизон һәм бистәчләр аякка бастылар. Большевикларның Казан комитеты җитәкчелегендәге Кызыл гвардия отрядлары Арча кыры, Казан пиярлары, Кабан күле, Яңа Бистә һәм Дамбалар юнәлешендә бер юлы штурм башладылар. Шәһәр һәм Бистә урамнарында туп һәм мылтык тавышыннан, пулемет утыннан, гранаталар шатлауыннан тоташ гөрелтә купты. Кешеләр илнең бөек яңару өчен үзләренең тормышларын курбан итәргә әзер килеш гөрләп янучы Казан урамнары аша алга йөгерделәр. Мин дә алар арасында идем. Большевикларның елга аръягы райкомы тапшырган байракны горур тотып, һаман алга ынтылдым. 8 ноябрь таң аткач, ул байрак Казан Кремленең күп катлы манарасы өстендә җилтердәде. Бөек Ватан сугышы елларында Кауи Нәҗми Татарстан радиосында пропаганда бүлеге мөхәррире булып эшли. Язучы Гомәр Бәширов аның хакында былай дип искә ала. Ул көн сайын иң актуаль сәяси темаларга 20-30 минутлык иң югары сыйфатлы яңа материал биреп торырга тиеш. 15-20 минут эчендә һәйбәт, шома язылган җитди мәкалә кертеп бирәчәгенә дә нык ышанырга мөмкин иде. 40-нчы елларда язучы Татарстан радио комитетының әдәби-художество тапшырулар бүлегенең редакторы булып эшли. Татар халкының фронтовик улларына язган хатны төзүдә актив катнаша. Татарстаннан киткән фронтовиклар Советлар Союзы геройлары турында Батырлар китабы исемле очерклар җыентыгын төзеп чыгара. Шупан калка таң ата, кыз сөйгәнен узата, исән барып исән кайт, дошманнарны җиңеп кайт. Исән барып исән кайт, дошманнарны җиңеп кайт. Миннән сиңа теләк шул, ил мактарлык үрнәк бул. Мин тагын телим сиңа, үткенле кылышыңа. Мин тагын телим сиңа, үткенле кылышыңа. Әкият егетедәй бүләк иттем, бүлгәләнмәс сөю хисемне. Типшеп түгел, тирән уеп чиктем, йөрәгемә синең исмеңне. Кауи Нәҗмигә авыр көрәш елларында яшәргә көч, иҗат итәргә илһам бирүче аның хатыны Сәрвәр Әдһәмова. Аңа булган җылы хисләр, мәхәббәтне әдип шәхси хатлар аша гына түгел, шигырьләрендә дә җиткерә. Күз нурым Сәрвәр. Хатны шигырь юлы белән башлап җибәрим әле. Кар таулары буеннан сагынып сине, Сәрвәрем, кышкы бураннар аша сәлам юлый, юләрең. Күршебездә скала, гүя ул да искә ала. Узган сайын күңелдә син бардыр күк хис тоела. Шул ук балкон, тик анда тәрәзәдәге кырауда ят шәүләләр чагыла. Карап торам да, тагын атлыйм урамда, бер ялгызым. Уйларым күз алдына китерә таныш елга буйларын. Әнә анда Казанка. Кар астында әле ул. Шул ярлардан башланды безнең өчен олы юл. 30 ел инде менә синең белән без шунда яшибез бергә, Сәрвәр. Якты кояш астында. Тагын яшик шул чаклы. Артып китсә дә ярый. Барык бергәләп алга, очык бергә югары. Күчим прозага. Иң элек сине, Тансыкны, Сонияны, Гүзәлне бик ныклап кочаклап, сагынып сәлам. Минем сагынычлы сәламнәремне, иң яхшы теләкләремне Балдыскайга, Фәриткә, Рәшитләргә, Хатира апаларга тапшыр. Без биредә акрынлап дәваланабыз. Постельный режимга куйдылар. Ишек төбемдә тәүлек буена дежурный медсестра сагалады. Кислород биреп, банкалар салып,
әллә нинди тәмсез дарулар белән сыйлап, ниһаять, кичә монда килгән басымымны кайтардылар. Мин аңа шундый куандым. Врачка да үземнең ирәнгән жарыктык басымымны кайтарсагыз, шуның белән кайтып кына китәр идем дип әйттем. Югыйсә сездән еракта аяк сузып кәкрәюдән бик тә шүрләгән идем. Хәзер эшләр төзәлүгә бара. Көн саен кислородный укол ясыйлар. Шул процедуралар беткәч тә юлга чыгачакбыз. Сагынып, 40 000 тапкыр үбеп кавыйың. Хат өчен шул чаклы куандым. Рәсемнәр бигрәк уңышлы чыкканнар. Тизрәк кайтып, гүзәлнең пәпәсен Вьетнам телендә сөйләвен тыңлыйсы иде. Ярый, исән-сау күрешик, күгәрченнәрем. Күз алдымда бөтен тормышым үткән, әти-әни белән торган көннәре искә төште. Нишкалар бер-берсен яратып, бер-берсенә булышып, гомер буенча Себерләрдә булган вакытта да әнине рухын күтәреп тырышкан әтием. И сугыш вакытында да үзен батырлыгын күрсәткән әтием шул. Безне өйрәтте ул халыкны яратырга, халыкка булышырга. И үзенең әсәрләрендә калдырды шул эз, шул үрнәк, ничек без яшәргә тиеш, ничек без бер-беребезгә булышырга тиеш, и бу гомердә бәхетле торырга тиеш. Егерменче гасыр башы һәм урталарында яшәгән, иҗат иткән күп кенә әдәбият, сәнгать әһелләре аянычлы язмышка дучар була. Кавый Нәҗми дә әнә шул канлы еллар тегермәненә эләгә. 1937 елда ул хәрби контрреволюцион фитнә әзерләүдә гаепләнә, нигезсез рәвештә репрессияләнә. 1939 елның декабрендә азат ителә һәм реабилитацияләнә. Кавый Нәҗми якты киләчәккә, яңа тормышка ышанып яшәгән шәхес. Аның шигъриятендә, проза әсәрләрендә без моны ачык күрәбез. Әдипнең иҗаты һәм тормыш юлы шул чор тарихының бер сәхифәсе.